Hayırlı erте, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, stüdiyada Çulpan Amiri bizden bugünkü çıkarılıştı. Biride milli ruh yaşayım. Tatarstan prezidenti qarşındağı Tatar tilin hem Tatarstan Respublikasında yaşauşu xalqlar vakillerinin tuğan tillerini soqlav üstürü meseleleri komisiyası özünün kuşma oturuşunu ötkərdi. Tatar mirası goyleden başqalabız Qozanda Әнилер marafonu hem öz ilimde öz kiyim deb isimlengen ijad beygilerine yumğaq yasaldı. Jenuşiler kim? Kişi kibeşinin ulu siyinişi Soba rayonundağı şaradan bizim reportaj. Иң заманча жиһазлар белән ясалган халык кәсепләре эшләнмәләре һәм милли традицияләребезне саклаучы студентлар. Казан дәүләт мәдәният институтында оештырылган эшлекле очрашудан соң әнә шундый нәтиҗә ясалды. Чарада Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары, туган телләр комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов катнашты. Теманы Ойзилә Бытырханова дәвам итә. Институтның ишек төбендә мәртәбәле кунакларны каршы алучы студентлар халкыбызның инде онытыла барган димбер җырын яңрата. Милли аһәңебезне югалтырга һич ярамый. Без моңа юл куймыйбыз ди тамашачыларга яхшы таныш җырчыбыз, Мәдәният институты мөгаллиме Асылъяр. Ул студентлар белән халкыбызның инде онытылган яисә онытыла барган җырларын эшкәртә, аны яшь буынга өйрәтә. Казан Мәдәният институты җыр һәм бию, театр, музыка сәнгате белән дә шикләнми. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган студентлар иң заманча җиһазларда үз продукциясын җитештерә. Агач эшкәртү сәнгате, керамика, костюм дизайны лабораторияләрендә проектлар ясап, аны төрле оешмаларга сату, коммерциялау максатын куйганнар. Менә хәзер без эшлибез бит заманча, һәм безнең менә ул сразу тып алды коммерциализация дигән вакытыннан. Чөнки менә хәзер бездә мәдәният өлкәсендә без эшлибез, безнең балалар эшләр, зур предприятиелар белән хәзер менә иң беренче безнең предприятие индустриальный партнер ул безнең Зарница, без алар белән инженеринг центрда эшлибез. Институт бик күп матур үрнәкләр белән таныштырды. Мәсәлән, татар халык әкият геройлары төшерелгән Мендәр һәм Юрган ташлары проекты зур кызыксыну уятты. Үзбәкстан тукыма фабрикасы белән сөйләшүләр бара, бик тиздән җитештерү эшенә күчәбез дип шатлыклары белән бүлештеләр мәдәният сагында торучылар. Ә инде милли әкият геройлары төшерелгән урын җирдә балаларыбызның йокысы тагын да татлы булачак. Идел буе халыкларының милли бизәкләре төшерелгән яулыклар менә дигән шәп бүләк. Мали телендә бер ике генә шундый язып була. Без моны эшли алабыз, ул сәбәп. Biz bunu эшлибез, менә монсы инде продукция дип искәртте Марат Гытов улы. Инженеринг үзәгендә акыллы җайланма, сканерларның нинди генә төрлесе юк. Мәсәлән, менә монысы пластилиннан әвәләнгән бер үрнәкне төшереп ала һәм шундый ук итеп 3D принтер аша кирәкле күләмдә чыгарта. Ике егет көрәшә. Шундый сувенир эшли аласызмы? Эшлибез. Димәк, тиздән бил алышучы көрәшчеләр сурәтләнгән сувенирлар да барлыкка киләчәк. Тагын бер акыллы җайланма күп функцияларны үз иченә ала. Ул кешенең төгәл пропорцияларын билгели. Аны күлмәк тегелешендә яисә кеше прототипыннан сувенирлар ясауда кулланалар. Алга таба танылган дизайнерлар киемнәреннән виртуаль форматта кием киеп карауда оештырылачак. Безнең балалар монда институтта үзләре яңа оборудованиеләр белән таныша алалар. Алар практикага бүтән җиргә чыкмыйлар, үзебезнең здание өчен түк. Монда бик югары форматта белем бирәләр. Без теория ягыннан гына түгел, практик ягыннан да бик күп әйберләргә өйрәнәбез һәм шушы үзебезнең алган белемнәребезне үзебезнең яраткан республикабызның районнарында тәкъдим итәбез. Әлеге эшлекле очрашуда телләр комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов барлыгы 30 мәйданчык эше белән танышты. Гомумән биредә минемчә менә заманга яраклы көндәшлек итә алырлык шундый белгечләр әзерлиләр. Әгендә республикабызда менә татар милли традициясен биредә саклау өчен бик зур көч куела дип шундый нәтиҗә ясадым мин үземә. Чөнки һәр нәрсәдә менә ул халык җырымы, ул халык моңы, яисә менә кул эшендә дә бу безнең элекке тарихи традицияларыбыз, аның өстендә яңадан агач эше белән бара торган төрле кул хезмәтенә кагылышлы шундый шөгыльләр
күп кырлы һәм бик күп лабораториялар биредә әйткәнемчә үзебезнең милли традициягә һәм Татарстанның язмышына ничектер тугрылыклы җаваплы карап эшләр кебек тоела миңа. Форсаттан файдаланып, Марат Әхмәтов Мәдәният институты белгечләренә телне саклау эшчәнлегендә алып барылган хезмәтне югары бәяләп рәхмәт белдерде. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Башка хәбәрләргә күчәбез. Ел башыннан Татарстанның 18 меңнән артык гаиләсе ана капиталы хисабына торак шартларын яхшырткан. Бу сертификат куллануның иң кулай юнәлешләренең берсе. Пенсия фонды торак шартларын яхшырту өчен гаиләләргә 10 миллиард сум яки быел ана капиталын бирүгә юнәлдерелгән барлык акчаларның якынча 95%-ын күчерде. Сертификат акчаларын ана капиталы алган балага 3 яшь тулгач торак шартларын яхшырту өчен тотырга була. Төп бурычны яки ипотека буенча беренче ел кертемне түләү өчен бу капиталны бала тугачта яки уллыкка алганнан соң ук кулланырга мөмкин дип хәбәр итә республиканың пенсия фонды. Бүгеннән 1 декабрьдән инвалидлар 10 көнлеге башланды. Безнең арада сәламәтлеге шикләнгән кешеләр аз түгел. Ләкин физик мөмкинлекләре шикле булса да, аларның рух ныклыгына һәм ихтыяр көченә сокланырлык. Бигрәк тә балалар турында кайгырту беренче урында торырга тиеш. Шул уңайдан республикабызда алар өчен махсус күңел ачу чаралары, төрле акциялар уздырыла, җәмәгать туклану урыннарында, матурлык салоннарында ташламалар, бушлай хезмәтләр тәкъдим ителә. Сәламәтлек саклау оешмалары мөмкинлекләре шикле кешеләрне дару белән тәэмин итү мәсьәләләре буенча консультациялар да оештыра. Андый сораулар белән 249 12 73 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Гомумән, барлык узачак чаралар турында тулырак мәгълүмат белән Казан мэриясе сайтында танышырга була. 10 сентябрьдән республикада гадәттәгечә авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Алар Казан шәһәренең 14 мәйданчыгында, шулай ук Татарстанның 26 муниципаль районында атна саен даими рәвештә уза. Ярминкәләрдә барлыгы 32 муниципаль район катнаша, авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә сатыла торган азык-төлек продуктларының сыйфатын һәм куркынычсыз булуын ветеринария лабораториялары белгечләре тикшереп тора. Исегезгә төшерәбез, ярминкәләр 24 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Ярминкәләр безнең 24 декабрь хәле дәвам итәчәк. Монда сөт продукцияләре, ит продукцияләре, кыска гына әйтеп әйткәндә, бүтән дә продукция, менә өстәлдә булган продукция безнең контрольдә тора инде. Дәүләт ветеринария таләпләренә алар, дәүләт ветеринария белгечләре тарафыннан ветеринар санитарный экспертиза үткәрелә. Куллану алдыннан кеше алар алыннан инде ризыкларны базарга баргач, ярминкәдә шушы тикшерелгән продукцияләрне алсыннар. Әйе, ярминкәләрнең төп максаты шәһәр халкының ихтыяҗын канәгатьләндерү. Сәүдә мәйданчыкларында социаль юнәлешле бәяләр куелган авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителә. Әйтик, Мамадыш районы халкы кайсы продуктларны үз итә? Илнур Юнусов белеште. Илгиз Нургалиев алмаларны күп итеп ала. Бер өлеше үзебезгә, калганы кунакка барганда күчтәнәшкә диират. Аның сүзләренчә, ярминкәдә аларның бәясе дә түбән, ә иң мөһиме тәмлерәк тә. Вай, ярмаркаларга часто йөрисезме? Көндә не атна саен йөрим. Нәрсә аласыз обычно? Итләр аны тавык алдым, үрдәк алдым. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре гадәттәгечә шәһәр халкы бигрәк тә өлкән буын өчен социаль әһәмияткә ия. Биредә алар ит, балык, сөт, май, бал, козылык, сыр, йомырка, бәрәңге, яшелчә һәм башкаларны сатып ала алалар. Хәләл продукция да тәкъдим ителә. Сатучы Алевтина Петрова сүзләренчә, бу ярминкәдә дә иң зур сорау тавык йомыркасына. Все привезли, начиная с овощей, молочные продукты. Авыл хуҗалыгы ярминкәсен оештыру өчен җаваплы булган Шәйтче икътисади зонасы хезмәтчәннәре әлеге бурычларына җитди караган. Бик күп әйберләр алып килгәнек, йомыркалар, сөтләр, сметаналар, твороглар бик әйбәт алдылар. Менә узган атнада Казанга барган идек. Казанда да бик әйбәт үтте товар. Монда да Аллага шөкер бик әйбәт бара, бик әйбәт алалар товарны. Сәүдә рәтләрен район җитәкчелеге карап чыкты. Алар тәкъдим ителгән продукцияның төрлелеге һәм аларга бәяләр белән таныштылар. Үзәк мәйдандагы бәйрәм картинасын иҗат коллективлары концерт программасы белән тулландырды. Илнур Юнусов, Фаил Шайхетдинов, Татарстан яңалыклары. Шишмәләр элек-электән авылның күрке, яшәеш чыганагы булган. Халык күңелендә алар белән бәйле күпме хатирә саклана, җырлар җырлана. Шушы көннәрдә генә Саба районының Кече Кибәче авылында Гарәфетдин исемен йөртүче шишмә ачу тантанасы булып узды. Бу авыл кешеләренең күптәнге хыялы иде. Шишмә ачу тантанасыннан безнең киләсе репортаж.
Кече Кибәчедә туып үскән Гарәфетдин Гарипов исән чагында авылның үз чишмәсен булдыру теләге белән янып йөргән. Тик кызганыч, ул изге хыялын тормышка ашыра алмый кала. Гарәфетдин абыйның васыятен улы Марат Гарипов үти. Азан әйтелгәннән соң чишмәнең ае куелып, исеме беркетелде. Файдаланыңыз, чишмә ачылды. Чишмәнең суы әйбәт, анализды килеп алып китеп, паспорт ясап бирделәр. Йоскысы дигәндә вопрос юк. Алға таба чишмәнең рәхәтен күрегез, Аллаһ. Құдайның амин деген вакытына туры килгәндер. Марат инде үзенең табышы белән, авылдашлары белән матур гына эшләп чыктылар. Һәм инде киләчәктә шулай изге чишмә булып үз вазифасын үти күрсен иде инде. Чишмәне барлык шартын туры китереп, кызыл тасмаларны кисеп ачтылар. Буыннар чылбырын тоташтыручы чишмә суын Марат Гариповның улы Булат кабул итеп алды. Чигеш алдылар белән сөйләшкәннән соң алар мине тәкъдим иттеләр. Гарафетдин чишмәсе дип кушарга дип, инде мин хәзер авыл халкыннан сорыйм. Авыл халкы, сез шушы чишмәне Гарафетдин чишмәсе дип атарга ризамы? Авылдагы чишмәләр тарихын өлкәннәрдән дә яхшырак белүче юк. Шушы авылда туып үскән Фалиянур Нигъмәтҗанова суга тилмереп яшәгән вакытларын яхшы хәтерли. Biz çilekente bilen büyük tağlardan sular taşıytırganıyıq. Mine Allah'ın rahmeti bilen şişmemiz kadın bizim yanına düştü. Тирән елга эченнән агып чыккан суны йортларга якынайту турында узган елда уйлана башлыйлар. Башта үзара салым акчасына агачлар киселеп, тирә-юнь тәртипкә китерелә. Аннан соң иганәчеләр ярдәме белән чишмәне ачу эшләре башланып китә. Бу чишмәне минем әтием төзеде. Мин бабайны бик каты хөрмәт итәм. Гарәфетдин чишмәсе җиргә бәрәкәт, илгә иминлек теләп, мәңге челтерәсен. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Гаммәви чаралар белән берлектә яисә алар башлангычында республика күләмендә бик күп төрле конкурс бәйгеләр уза. Шушы көннәрдә әниләр марафоны һәм үз илемдә үз кием дип исемләнгән иҗат бәйгеләренә йомгак ясалды. Аны Тәртип радиосы Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән үткәрде. Тулырак Мөршидә Җихан язмасында. Әниләр марафоны дигәч тә ниндидер зур аралыкка чабу ярышы дип уйламагыз. Марафон сүзе чабыш дип тәрҗемә ителсә дә, оештыручылар салган асыл мәгънәсе бик күркәм. Милли гаилә кыйммәтләрен саклау һәм үстерү, социаль челтәрләрдә татар телле әниләр, дәвәниләр өчен аралашу мәйданы булдыру, тәҗрибә уртаклашу. Быелгысы ике бәйгене без Марат Гытов улы җитәкчелегендәге менә туган телләрне саклау комиссиясе белән берлектә җиңсезганып башкардык дип әйтәсем килә. Һәм моның нәтиҗәсе алдагы елларга караганда шуңа күрә күбрәк булды. Яктыртылуы да күбрәк булды, күбрәк кеше дә тыңлады, катнашучылар да күбрәк булды. Һәм менә бүген Алла боерса инде без аның тиешле нәтиҗәсен дә күрербез дип уйлыйм. Катнашучыларга 21 тема тәкъдим ителде. Мәсәлән, әнием күз нурым, әти тәрбиясе тәмле булсын. Шуларның һәр кайсына туры китереп катнашучылар социаль челтәрләрдәге сәхифәләрен тулыландырып барды. Гран-при иясе Алинә Бикмуллина. Иң уңган булган әнигә бүләкне Татарстан президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе урынбасары Камил Нугаев тапшырды. Бүләкләнми калучылар булмады дисәк тә ялгышмабыз. Бирелмәгән очракта да аларның социаль челтәрләрдә язылышлары арткан. Онытылып бара торган җырларын җырлап кушылган иде. Без аны матур иттереп видео тасмага төшердек. Ул безнең зиләйлек җыры иде. Санда Лидән урактан кайтып барабыз. Уракта бәби арбасы белән урактан кайттык. Игә кайткач кызларыма башак алып кайткан менән дә алар шул башакны тегермәндә чыгарталар. 4нче тапкыр үткәрелсә дә, быелгысы аеруча интернет киңлекләрен шаулатырлык булды. Әниләр марафонына дип авылдан тиклем әби-бабайлар да килде. Сәкинә һәм Навафил Сиддыковлар Мамадыш районының Түбән Сон авылынан килгән. Аллаһның рәхмәте яусыз, оештыручыларга, шушы концертларны, бәйрәмнәрне. Безнең
Онығыбыз білен қызыбыз қатнаша бұл бейренде. Бик көңілі, бик көркем, бик ней. Барда милли киімнен, бик ұшай. 40-тан артық қатнашушыны жәліп еткен үз илімде үз киім конкурсы бұрынғы ұнытылған жырларны барларға ярдәм ите. Бик матур милли киемнәрдән сәхнә тутырып җырлаучылар барысы да туганнар. Алар әлеге җырны башкарып, үз илемдә үз кием конкурсында беренче урынга лаек булды. Без Тукай районы Иске Абдул авылыннан Иске Абдул мәдәният клубына йөрибез. Мин үзем шәхсән 7-8 километр Турнаташ дигән авылдан килеп йөрим шушы авылга. Шөгыльләнәбез шушылай инде. 20 белән гашык кешеләр инде без. Без туганнар дип әйтергә була, гел менә курыкмыйча әйтергә була инде. Бик үк якын булмаса да, хәтта кодагый тиешле кешене дә без шушы группага керттек дә, туган булмаганнарын калдырып, менә шушы бәйрәмгә катнашырга уйладык. Тиз генә видео төшердек дә, Кабак бәйрәмендә катнашкан вакытта җибәрдек. Һәм инде көтмәгән вакытта менә шушындай сөенечле хәбәр килде. Сез бит гран-при уткансыз дип. Гаилә бәйрәме буларак үткән чарада танылган җырчылар да, Казан балалар филармониясенең нәни артистлары да катнашты. Biz инде әниләр, мин генә түгел, балалар филармониясының әниләре исеменнән зур рәхмәт әйтәсем килә җитәкчеләргә, Тәртип ФМның җитәкчеләренә, шушындый матур чараның кунаклары булуыбызга без бик тә бәхетле. Шулай бит? Мөршидә Җиһан, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Татарстанда яшь талантларны барлый торган бәйгеләр аз түгел. Шундыйларның берсе Сәйер балалар һәм яшүсмерләр театрлары фестивале. Быел фестивальгә республикабыз мәктәпләреннән барлыгы 246 эш кабул ителгән иде. 5 декабрь көнне исә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында фестивальнең бүләкләү тантанасы узачак. Искәртеп узабыз, фестиваль инде 2016 елдан бирле үткәрелеп килә. Әлеге бәйге турында тулырак актуаль әңгәмә сәхифәсендә аның жюри әгъзасы Татарстанның халык, Россиянең от казанган артисты Зөфәр Харисов таныштырыр. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Hayırlı gün Züfer Efendi. Hayırlı günler. Selamun aleyküm ve rahmetullahi. Sizni bu festival jürine tiktirgandan saylaganlarda bilarak gerek. Çünkü siz her vakit balalar arasında, men bilüyümçe. Siz anarşı da sahneden balalar için obrazlar tuturan şirketlerde. Ondan sonra men bilüyümçe siz Tinşurin Teatrının maksus proyekti selametligi şekillengen balalar teatr studiyasında yeteklisiz. Elhamdülillah. Mine balalar bugün nindi teatr balaları? Seyir festivali turunda etkende o ofisial rəvişdə Respublika küləmində 16 yıldan gına başlanğan iken, lakin benim bilüyümçe bundan bir 10 yıllar eleginde Zinur Hüsniyer çakırıp Kazan şəhərində o Seyir ismi aslında o festival var edindi. Min anda bir neçə yıl aslında hatırlayım. Min elə şunun devam edeyim uylağan idim. Hazır indi bu kengaytilgan resmileştirilgan. Bu yıl indi o siz sana bitken festivalinin hocalarına Tinçurin Teatrı'da gelip koşuldu. Hem onda Tinçurin Teatrı bilen birlikte bara hem min bik şatman yine de bu festivalga kaytığım bilen hem onda jüri ağzası bulduğum bilen elbette beni bik suyundirgeni nerse min bik burşulup yürüyüm. İndi hazır min tiyatro училищесinde okutkan vakitte balalarının kitap okumaganlarına gajeplenip kürsünüp, uftanıp yürüdüreyim. Hem nihayet mine bu yıl bu festivalda balalarının elde tiyatro bilen kızıksınıları, onların katnaşuları, barılığın hem büyük küp külemde buluları beni suyundirdi. Biz birinci saylap oldu turunda video şağına qaragan vakitte 250'den artık mektep hem balalar bakşası var idi. Bu bit bik küp. Bu bit bik küp. Hem elbette indi. Şunsu suyundire, onların tilep, onda katnaşuları, onda hatta Rus balaları da var bit.
Онсы да бик зур куаныч безнең өчен. Татарча уйныйлар инде. Татарча уйныйлар, әлбәттә, татарча уйныйлар. Татарча уйныйлар һәм ике генә сүз, өч генә сүз, бер генә җөмлә булса да татарча әйтсәләр, алар инде татар теленә, аларның нидер кагылышы, татар теле белән очрашу барлыкка килә. Һәм алар үзебезнең балаларда роль алгач, алар аны кагаз битеннән укыйлар, алар аны ятлыйлар, аларның башларында кала. Шунсы куанычлы. Һәм мин инде уйлыйм, һәрбер бала театр мәктәбе белән театр юлын сайламас киләчәктә. Әмма ләкин аларга киләчәктә менә кеше алдында чыкканда, ниндидер бер чыгышлар ясаганда, үзләре иркен хис итү өчен, үзләренең фикерләрен җиткерү өчен, кеше арасында кайнашу өчен, үзара аралашу өчен бу ниндидер бер зур мәктәп мөмкинлек. Без зарланабыз бит, чыннан да алар гаджетта яшиләр, алар икенче бер тормышта яшиләр дип. Яшьләр барыбер дә аларны мауктырсаң, әлбәттә, сәхнәгә дә менәләр, уйныйлар да. Нәрсә уйныйлар гадәттә? Бүгенге драма әсәрләрен уйныйлармы, әллә без күнеккән колакка сеңгән әсәрләрме? Менә ансы да бик куандырды, чөнки драматургия бик киң. Галиаскар Камал, Кәрим Тиңшурин нан башлап, бүгенге көндә яшәп иҗат итүче Ләбиб Лерон, аннары мин белмәгән аланда берничә Туфан Миңнуллин агабыз бик күп ниләр һәм үзләре язган, үзләре композиция ясаган андыйлар да бар, укытучылар да сугыш темасына башлаган. Аннан соң Сәйит Шакуровның менә бездә барган иде ул саф күңелгә тап төшми, шул әсәрне чыгарган. Зоя Космодемьянский турында әсәрне барлыкка китергәннәр. Аннары менә бит бүгенге көндә балалар, Ленинның кем икәнен белмәгән балалар Зоя Космодемьянскийны да өйрәнәләр, алар бит танышалар аның тормышы белән. Аның батырлыгы бит безгә үрнәк булды, патриотик тәрбиядә. Менә шуңа күрә бик куандырды. Телевизорда, гаджетта берсе белән аралашмый торган балалар очрашып, алар шул түгәрәккә йөриләр. Дөньяның да барлыгын белгәч, аларның иманым камил телгә дә мәхәббәтләре артыр киләчәктә. Амин, шулай булсын. Безнең бит телебез бигрәк матур, бигрәк үзенчәлекле, бигрәк ягымлы, үзенә үзе тартып тора торган. Рәхмәт бик зур. Менә шундый мактаулы эшегездә Аллаһ Тәгалә ярдәменнән ташламасын. Амин, амин. Һәм бу фикерне аңлау безнең барыбызга да насыйп булсын иде. Балаларга, бүген тамашачыларга, бүген тыңлаучыларга да. Барыбызга да уңышлар насыйп булсын, хәерле, бәрәкәтле, иманлы гомерләр насыйп булсын барчаларыбызга да. Бүген безнең сорауларыбызга Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты Зөфәр Харисов җавап бирде. Исәнлектә күрешик. 5 декабрьдә Казанга Кыш бабай поезды килүе көтелә. Бу көнне шәһәр халкын артистлар катнашында күңелле программа көтә. Бәйрәмчә бизәлгән күчмә резиденция рәвешендәге состав 19 вагоннан тора. Аларны йөзләрчә фонарьлардан, гирляндалар белән бизәлгән паровоз йөртә. Республика халкы Кыш бабай поезды янындагы анимацион программага бушлай керә ала. Күчмә резиденцияга тамашачыларны билетлар буенча кертәчәкләр. Кыш бабай поезды 33 мең чакрым юл узачак, аның маршрутына Үзәк Россия һәм Төньякның 130дан артык шәһәре кертелгән. Димәк, Кыш бабай поездын 5 декабрьдә каршылыйбыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студия кунаклары республикабызның көрәш федерациясеннән танылган көрәшчеләр булыр. Иртәгә яңалыклар чыгарылышы иртәнге 9 тулып 15 минутта булачак. Мин Шулпан Амери бүгенгә сезнең белән саубулашам. Сау булыгыз.